Хәерле көн, укучылар. Өчпочмаклар охшашлыгының икенче билгесен кулланып, мәсьәләләр шишу буенча практик эшне башлыйбыз. Беренче мәсьәлә. Бирелгән А почмагының бер ягында АБ тигез 5 см һәм АЦ тигез 16 см кисемтәләре салынган. Шушы почмакның икенче ягында АД тигез 8 см һәм АФ тигез 10 см кисемтәләре салынган. АЦД һәм АФБ өчпочмаклары охшашмы? Җавабыгызны нигезләгез. Мәсьәләнең шарты буенча А почмагы бирелгән. А почмагының бер ягында АБ кисемтәсе, АЦ кисемтәсе, икенче ягында АД һәм АФ кисемтәләре салынган. Бу кисемтәләрнең озынлыклары билгеле. АЦД һәм АФБ өчпочмаклары охшашмы? Охшаш булса, җавапны нигезләргә кирәк. Димәк, беренчедән чагыштырмаларны тикшереп карыйк. АЦның АФ-ка чагыштырмасы, ягъни 16-ның 10-га чагыштырмасы 8 бүленгән 5-кә тигез. Шулай ук АДның АБ-га чагыштырмасы, ягъни АДның озынлыгы 8, АБ-ның озынлыгы 5, шулай ук 5-тән 8-гә тигез. Икенчедән А почмагы АЦД һәм АФБ өчпочмакларының уртак почмагы. Демәк, өчпочмаклар охшашлыгының икенче билгесе буенча АЦД һәм АФБ өчпочмакларын охшаш дип әйтә алабыз. Икенче мәсьәлә. МН турысы АБЦ өчпочмагының АБ һәм БЦ якларын тиңдәшле рәвештә М һәм Н нокталарында БЦ тигез 2БМ, АБ тигез 2БН, БМның БН-га чагыштырмасы 3-кә 5 булырлык итеп кисә. А. АБЦ һәм НБМ өчпочмакларының периметрлар чагыштырмасын. Б. АБЦ һәм НБМ өчпочмакларының мәйданнары чагыштырмасын. В. МНның АЦ-га чагыштырмасын табарга. Мәсьәләнең шарты буенча АБЦ өчпочмагы бирелгән. МН турысы БЦ ягын Н ноктасында, БА ягын М ноктасында кисеп үтә. БЦның 2 тапкыр БМ-га, АБның 2 тапкыр БН-га һәм БМның БН-га чагыштырмасы 3-кә 5 икәнлеге билгеле һәм түбәндәгеләрне табарга кирәк. Мәсьәләнең шарты буенча БМның БН-га чагыштырмасы 3-кә 5. Бу тигезлектән чыгып, БМны 3х дип, БНны 5х дип яза алабыз. Ягъни х ул 1 өлеш. Шулай ук БЦның 2 БМ-га тигез икәнлеге билгеле. Димәк, БЦ үз чиратында 2 тапкыр БМ, ягъни 2 тапкыр 3х, 6х-ка тигез була. Шулай ук шарт буенча АБның 2 БН-га тигез икәнлеге билгеле. БН үз чиратында 5х, димәк, АБ 2 тапкыр 5х-ка тигез, ягъни 10х. АБЦ һәм БМН өчпочмакларын тикшерик. БЦның БМ-га чагыштырмасын табыйк. БЦ 6х, БМ 3х, ягъни 2-гә 1. Шулай ук БАның БН-га чагыштырмасын карыйк. БА 10х, БН 5х, ягъни шулай ук 2-гә 1 чагыштырмасында. Шулай ук бу өчпочмакларның Б почмагы уртак. Демәк, өчпочмаклар охшашлыгының икенче билгесе буенча бу ике өчпочмакны охшаш дип әйтә алабыз. Демәк, АБЦ һәм БМН өчпочмаклары охшаш. Бу ике өчпочмакның охшашлык коэффициенты К 1-дән
2-ге тигез. Демәк, алда өйрәнгәннәр буенча 2 охшаш өчпочмакның периметрлар чагыштырмасы К-га тигез иде. Демәк, Ада АБЦ һәм НБМ периметрларының чагыштырмасын 1-дән 2 дип яза алабыз. Шулай ук Б өлешендә АБЦ һәм НБМ өчпочмакларының мәйданнары чагыштырмасын табарга кирәк. Охшаш өчпочмакларның мәйданнар чагыштырмасы охшашлык коэффициентының квадратына тигез булганлыктан мәйданнар чагыштырмасы димәк К-ның квадратына тигез. К үз чиратында 1-дән 2-ге тигез. 1-дән 2-нең квадраты 4 бүленгән 1. В өлешенә күчик. Өчпочмакларның охшашлыгын исбатладык. Демәк, МНның АЦ-га чагыштырмасы 2-дән 1-ге тигез була. Шулай итеп, мәсьәләнең җавабы А өлешендә 1-дән 2, Б өлешендә 1-дән 4, В өлешендә 2-дән 1-ге тигез булды. Бүгенге онлайн дәрестә өчпочмаклар охшашлыгының 2нче билгесен кулланып мәсьәләләр чиштек. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.